Югары Яркей авылында бәхетле гомер кичерүче, безнең өчен җир йөзендә иң кадерле булган, газизләрдән газиз якын кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әниебез Рәйлә Мөбәрәк кызы Садыкованы ихлас күңелдән ямьле яз алып килгән, шатлык сөенечләр белән тулып чәчәк аткан бәхетле мизгеле, 45 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Рәйлә, кадерлебезнең исеме җисеменә туры килә. Йөзгә дә гүзәл, күңеле дә гүзәл. Безнең өчен иң якын, кадерле, бердән-бер изге җанлы кешебез ул. 1997 елда язмыш үзе безне очраштырды. Бер күрүдән гашык булып, саф хисләр, якты уйлар һәм әлбәттә дөрләп янган йөрәк тибешендә яралган мәхәббәтебез 1998 елда безнең язмышларны уртак юлга салды. Көтеп алган мәхәббәт җимешләребез, кызларыбыз, йолдызларыбыз, Лилия белән Юлия гаиләбезгә әйтеп бетерә алмаслык шатлык, куаныч, бәхет алып килде. Бүгенге көндә аларга карап юанабыз, аларның уңышларын күреп ихлас сөенәбез. Хәзерге вакытта кызыбыз Юлия Уфа шәһәренең Нефть университетының 1-нче курс талибасы. Төпчегебез Лилиябез 1-нче гимназияның 4-нче сыйныф укучысы. Аллага шөкер, бәхетебез түгәрәк дибез. Үз көчебез белән 2007 елда мәхәббәт күркәм йорт тергезеп кирдек. Гаиләбез белән үтә дә җаваплы, тынгысыз, түземлек сорый торган шәхси эшкуарлык эшен алып барабыз. Үз тырышлыгыбыз белән 2002 елда Югары Яркәйдә автозапчастлар магазинын ачып җибәрдек. Әлбәттә, магазин ачканда бик күп авырлыклар аша үтәргә туры килде. Көн-төн дими тырышып эшләп, юлда торган киртәләрне җиңеп, куйган максатыбызга ирештек. Сөеклем исап-хисап эшендә уң кулым, ярдәмчем булды. Бүгенге көндә кадерлем Лукойл җәмгыятендә намуслы хезмәтен сала. Биредә дә ихтирам яулаган хезмәткәр ул. Йортыбызда да бар эшкә дә уңган, җитез хуҗабикә ул. Тик син булганга кадерлебез, иебез гөл кебек балкып тора. Пешергән ашларың телеңне йотарлык. Йортыбыз гөл чәчкәгә күмелеп утыра. Изге кулларың тигән һәр әйбергә нур кунган кебек. Син җитез, уңган гына түгел, син иң якын, иң яраткан һәм хөрмәтле безнең өчен. Кадерлебез, сиңа булган изге теләкләребезне һич тә язып бетерлек түгел. Юбилейң көнендә сиңа ныклы сәламәтлек, киләчәктә дә йортыбызның яме, нуры булып, безне сөендереп, тормыш күгебездә балкучы якты кояш булып, тигезлектә кырган дөньяларыбызның игелеген күреп, имин тормышта бәхетле яшәүеңне телибез. Җан тынычлыгы, шиксез бәхетләр, эшеңдә зурдан-зур уңышлар, яхшы, күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа. Кадерләп үстергән кызларыбызның уңышларына сөенеп, дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып, озын-узак яшәргә Ходай насыйп итсен. Зәңгәр күкләр матур йолдыз белән, исле гөлләр белән җир ямле, йолдызлардан якты, гөлдәй гүзәл, синең белән тормыш ямле. Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы, тормыш иптәшең Илдус, кызларың Юлия, Лилия. Хөрмәтле юбилярыбыз Рәйлә Мөбәрәк кызы, сез бүген көтеп алган бәйрәмегез көнендә тормыш иптәшегез, кадерләп үстергән кызларыгыз тарафыннан матур котлау сүзләре, изге теләкләр ишеттегез. Киләчәктә дә Ходай Тәгалә сезгә куанычлы мизгелләрне күп бирсен. Максатларга ирешеп, дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, исән-имин гомер итәргә язсын. Кадерле кешеләрегезнең җыр бүләге сезнең өчен яңгырый.
Сағынып яна ерек, ұшырашабыз ник сирек. Яшәр өчен, яшнәр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа барыр юлымда, үсә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Сәлем килер үзең юк, үзелә шуңа үзәк. Серләремне сөйләр өчен миңа бары син кирәк. Яратулы караштан гөлләр үсә тизрәк. Иң матурын бирер өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Йөгереп менәр идем, таулары биегрәк. Шунда бергә менәр өчен миңа бары син кирәк. Авыр чаклар килгәндә булырмын сиңа терәк. Сынауларны узар өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра